قال عليه الصلاة والسلام من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Миңа белә торып яла яккан, ялган тараткан кеше үз урынын җәһәннәмдә алсын. Ягъни үз урынын җәһәннәмдә әзерләсен. Пәйгамбәребезгә белә торып яла ягу, Пәйгамбәребез турында белә торып ялган тарату нәрсә ул? Кайчан кеше әйтә, Пәйгамбәребез шулай дип әйткән дип, Пәйгамбәребез шуны эшләгән, Пәйгамбәребез шулай дип әмер иткән, Пәйгамбәребез шушындый нәрсәне тыйган, Пәйгамбәребез шундукта бу нәрсәләрне эшләмәгән, бу нәрсәләрдән тыймаган һәм бу нәрсәләрне әмер итмәгән. Һәм бу инде Пәйгамбәребезгә яла ягу була, ялган тарату була. Пәйгамбәребез шулай ук Пәйгамбәребез турында ялган хәдисләр тарату. Беләсеңме, белмисеңме? Һәм бу бик куркыныч хәдис. Кеше Пәйгамбәребез турында, гомумән дин турында, ислам дине турында нәрсәдер әйтергә гыйлемсез нәрсәдер әйтергә куркырга тиеш. Әгәр дин турында белмичә сөйләсә, Пәйгамбәребезгә генә Пәйгамбәребез турында гына ялган тарату түгел, Аллаһ турында ялган сөйләү була. Аллаһ турында ялган сөйләү була. Чөнки Пәйгамбәребез тараткан дин, Пәйгамбәребез әйткән сүзләр ул бит аның үзеннән түгел, каян? Аллаһтан. Пәйгамбәребезнең барлык сүзләре, барлык гамәлләре ул каян? Аллаһтан. Аңладыгызмы? Шуңа күрә кем дә кем Пәйгамбәребез турында ялган сөйли, үзенә уттан җәһәннәмдә урын әзерләсен. Үзенә җәһәннәмдә уттан урын әзерләсен.